Гомер дип исемләнгән мөгъҗизаның сәгать уклары туктамый, армый да суга. Инде көннәр саны, сөекле кешебез, газиз әнкәебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әбекәебез, Умярова Халисә Идрис кызы да матур юбилеена иреште. Дип башлаганнар үзләренең котлау сәламнәрен кызлары Гөлфия һәм Мәрьям, улы Султан, кияүләре һәм оныклары. Безнең фәрештәбез Николаевка районының Зурчиркли авылында 1973 елның 25 мартында гаиләдә беренче көтеп алынган бала булып якты дөньяга аваз сала. Әти-әнисе өчен олы сөенеч, шатлык. Үзеннән соң туган энеләре Равил һәм Илдус өчен олы хәрефтән җылы күңелле апа да булалар. Авыл мәктәбен тәмамлап, Кузнецк шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумында һөнәри белем ала. Яшьлек таңының иң гүзәл мәлендә, шәшкәмә бары 18 яшь тулган чакта без бер-беребезне очратып, матур гаиләбезне кырдык, дип яза хатта Камил Сәүбән улы. Бер урамда яшәгән, бары 3 өй аша гына булган күрше кызын шит якка чыгарып җибәрүдә, шит ятка бирү мөмкинлеге дә калдырырга булмады. Үз бәхетемне үз кулыма алып, татлымны гомерлеккә үз ярым иттем. Яшәү дәверендә төрле көнне күрдек инде. Гөл дә елмаеп, кояш кына күгебездән карамады. Барча гаиләләрдәгечә яңгырлар явып, яшеннәр яшнәгән мизгелләр дә булды. Әмма яшь булуына карамастан, хатыным бик акыллы, искитмәле тынчан һәм сабыр була белде. Шуңа да мәхәббәт һәм хөрмәт безнең гаиләдә артканнан арта барды. 1992 елда кызыбыз Гөлфия, 1 елдан соң кызыбыз Мәрьям, ә инде 1997 елда гаиләбездә көтеп алынган нәсел дәвамчыбыз, улыбыз, Султаныбыз да туды. Балаларыбызны үстереп, кеше итеп, укытып, аяк бастырганчы мәшәкатьтә туймадык гомер узды. Бүген инде без әби-бабай исеме йөртеп, килгән оныкларыбызны яратып иркәлибез. Хатыным гомере буе өйдә кунаклар каршыларга яратты. Шуңа да бездә туганнар, дуслар еш кына табын артында утырабыз. Сөеклемнең алтын куллары белән пешергән тәмле ризыкларын татыйбыз. Хезмәт юлы да аның пешекче буларак ипи пешерү комбинатында, аннары кибеттә, сатучы буларак та, ә менә 2020 елдан алып, яңа гына ачылган Бәхет бакчасы исемле балалар бакчасының ашханәсендә хезмәт итә башлады. Кайда гына эшләмәсен, ул үзенең җитди, намуслы, тәвәккәл, ярдәмгә ашкынып торучы булу сәбәпле бар хезмәттәшләренең дә хөрмәтен казана алды. Сөекле кешем, яраткан хатыным, Хания Фәрхинең җырындагы сыман әйтәсе килә. Аңлыйсыңмы? Безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы, әле тагын бик күп еллар бергә яшиселәр булса иде тагы. Хөрмәтле әниебез, син бу якты дөньяда безнең өчен бердән-бер иң олуг зат. Һәр вакыт нурлы, ачык йөзең белән каршы алып, кыен чакта юатканың, дөрес киңәшләрең өчен Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Киләчәктә дә күңелеңдәге җан җылыңның нуры сүнмичә, сүрелмичә, без бала оныкларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Без сиңа мең рәхмәтле. Әниемнең матур күзләрендә күпме моң һәм күпме сагыш бар. Күңелем сизә, хәтта гомерен дә кызганмыйча безгә багышлар. Безнең белән бергә кайгыра ул, безнең белән бергә шатлана. Әниебез безнең изге маяк кебек, күңелебез һәр чак аңа тартыла. Изге дугаң һәр чак саклый безне, салкын җилдән, явыз дошманнан. Син булмасаң без соң нишләр идек? Исәнлек сорыйбыз сиңа Ходайдан. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Хөрмәтле Халисә Идрисовна, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Ağlasам, quyoshday kular